Бүләк итеп чәчәкләр эзләдем, Мин сезгә иң матур җыр эзләдем. Матур җыр таптым туган илемнән, Моңлы көем тугай телемнән. Җырлыйк, дуслар, бергәләп җырлыйк, дуслар, Иң матур җырларны сайлап кына. Иң матур җырларны сайлап кына, Яшик бу илләрдә сайрап кына. Ләй-лә-лә-ләй-лә-лә-ләй-лә-лә-лә. Исәнмесез, хөрмәтле милләттәшләребез! Мин сезне бүген Тәтеш районыннан сәламлим. Безнең халкыбызда бик тәмле милли ризыкларыбыз бар. Чәк-чәк дисеңме, кош теле, гөбәдия дисеңме? Искиткеч тәмле ризыклар. Һәм менә шушы тәмле ризыклар белән бергә татарның әле аның үзенең тәмле чәе дә бар. Нинди ул татар чәе? Һәм ул гомумән бүген ничек саклана? Бүген аның нинди булуын, ул татар чәендә нинди үләннәр булуын белүчеләр бармы, юк микән? Бөтендөнья татар конгрессы Татарстан Рәисе карары нигезендә татар чәе брендын булдыру өстендә эш алып бара. Һәм быел шул максат белән махсус конкурс та үткәрелде. Әлеге конкурста катнашучылар алар нәкъ менә татар чәен җитештерү белән шөгыльләнәләр. Һәм бүген Тәтеш районында шушы конкурста җиңүчеләр, анда катнашучылар килде. Биредә аларны бүләкләү тантанасы булачак һәм, әлбәттә, алар үзләре әзерли торган чәйләрне дә тәкъдим итәчәк. Мин сезне менә шушы чараны карарга чакырам. Һәм, әлбәттә, безнең тапшыруыбызны караганнан соң, татар чәе нинди булырга тиеш икәнлеген сез тагын бер кат исегезгә төшерерсез. Нинди чәй белән сыйлыйсыз кунакларны? Кош кисәве белән, кош кисәве суы белән сыйлыйбыз. Үзебезнең татарча чукалар пешердек, кабартмалар пешердек. Менә татарча, татарча үзебез чәй ничек пешердек. Чәйгә нәрсәләр салдыгыз? Нинди үләннәр? Салдым, карлыган яфракларын да, мелиссалар, төрле үләннәр салдык. Чәйләр дә салып куйдык сезгә. Лимоннар белән. Чын татар чәе. Мунчадан чыккач, шунда кабак какызды, кабакның шәкәрен куеп, кәрәзле бай, мал, бай, баллар белән эчеп җибәрсәң, әле шунда эшләпә конфеты да булса, бигрәк күп инде, җиде-сигез чәшкәне сразу гына тиз генә эчеп җибәрәсең. Мин менә мунча чәе бик яратам. Ул инде чыгып утыргач, рәхәтләнеп эчеп утырасың. Мунча чәе Келәш авылында безнең аерым бер урын алып тора. Һәм әйдәгез тагын бер чәйгә күчик инде. Бусы инде бәлки аның бик чәйнекләре куелмаган, самавырда да булмагандыр. Кайнаган чәйне банканың төбенә салган кипкән алмага саласың да, беразга заварка салсаң саласың, чәй салмасаң салмыйсың. Шуны матур иттереп җәймәгә куеп, үзеңнең букчаңа салып, китәсең кырга, печән чабырга, бәрәңге тәкмәнлегә, чөгендер утарга, чөгендер алыргамы. Ул любой кайсы ел вакыт фасылы булса да, шул вакытта алына торган әндри чәе. Әндри чәе ник алай аталганын беләсезме? Безнең хатыннар элек-элек бригад хатыннар кырда эшләгәннәр. Урман буенда Лесник йөри икән. Шул урманчы һәрвакыт көн саен бер вакытта төшкә кадәр чәй эчәргә кайта икән. Әндри, кайта, әйдәгез чәй эчәргә утырабыз, дип кычкыралар икән. Һәм менә шуннан Әндри чәе калган борын-борын заманнан. Хәзер дә безнең әйдәгез, кызлар, Әндри утырып ашыйк әле бераз дип, Әндри чәе эчик әле дип әйтәләр. Әндри чәенең инде гади булса да, эшләп баргач иң тәмле әйберләр, кара икмәге, кечкенә генә матур бәлешләре, помидоры, кыяры һәм иң төп. Пешкән йомыркасы, әйе, пешкән йомырканы берне ашап җибәрәсең, икенчесе дә шунда китә һәм шуннан тагын көч керә дә, тагын эшләргә тотынасың. Самавырны тиз кайната, кызыл миләш күмере. Самавырны тиз кайната, кызыл миләш күмере. Бибинур апкыебызның озын булсын гомере. Бибинур апкыебызның озын булсын гомере. Алланың рәхмәте яусын, кызым, теләкләрегезгә. Әйдәгез, үләннәрне җыя башлыйк. Үләннәрне җыйганда сөйләшештән булмасын. Сөйләшмәгәч нинди кызык бар инде? Мин сөйләшмичә бер минут та тора алмыйм. Тукта, тукта, кызык алганнары булыр, сөйләшмичә генә җыегыз. Әгъүзе бисмилланы әйтеп, Аллаһы Тәгаләдән сәламәтлек сорап, сөйләшмичә генә җыйганнар дигәнләр. Без дә шулай итәрбез. Шулай, шулай, шулай итәрбез. Бисмилла сорап. Рахмани-рахим. Миләүшә, тукта инде, бөтен үләнне таптап бетерәсең бит. Кыек-мыек атламыш, защита белән таптамыш. Кляшевский алам бит, яңагыңа салам бит. Сугышта булмасын, тыныч кына җыегыз. Җиләк яфрагы, җиләк яфрагы җыегыз, җиләк яфрагы. Маюны җиләк яфрагы тәмле. Тукта, октябрьдә яшьми бит әле. Тукта, мына, мына, мына. Әйдә, Зифа, әйдә. Бисмилла. Ширым-шырым тыелсын, ширым-шырым тыелсын, саулык бирсен, байлык бирсен, дөньялар тыныч булсын. Әйдә, Зифа, башла. Ирләрегез дә җылытсын. Тик рәхәтләнеп яшәгез. Самавыр кайнады, чәй эчәргә килегез. Әйдәгез, Чәй дигәндә безнең аяк иләнде. Менә Раббый, әй кызым, кил монда. Тизрәк урынга утыр. Монда утырыйм әле, монда. Аягына яшь чаклар булса, яшь чаклар булса. Аллаһу бисмилла. Ай, ай, ай. Әндереңне алып бир әле. Кызлар бигрәк тәмле була инде кырда әндериләр. Кызлар, киленем рәхмәт бәлеш пешерде, мәгез әле кол җибәрә. Алла бик тәмле шарлотка пешерде. Берне бирегез әле, бер шат җибәрә, бер шарлотка миңа. Мин шарлотка Йомшак булган инде. Әле түгел, ни артык түгел, артык чыкмагыз. Өйгә кайтасызлар. Рәхмәт, рәхмәт. Ай, тәмле икән. Ярар, ашап эчеп кенә утырма димәген, әллә булмаса бер биешеп алабызмы? Тукта, минем сабыр ит, башта ризыкларга амин итәргә кирәк. Әйдәгез. Аллаһумма зидна бәләтә хусна вәрзыкна мин нигъмәти җәннәти бирәхмәтика йә әрхәмир рахим. Йә Раббым, бер Аллам, син генә күрүче дә, син генә белүче. Шушы май урында җыйган үләннәребезнең файдасын күрергә, сихәтен күрергә язсын. Мал-туарларыбыз исән сау булсын. Балаларыбыз тынычлыкта, бәхеттә, сәламәтлектә үссеннәр. Гаиләләребез тыныч, тигез булсын. Балаларыбыз авырмасын, илгә-көнгә тынычлык килсен. Илдән аерым хәсрәтләр күрсәтмәсен. Йә Раббым, бер Аллам, йә Раббым, бер Аллам. Аллаһумма зидна вәрзыкна мин нигъмәти җәннәти бирәхмәтика йә әрхәмир рахим. Аллаһу әкбәр. Биргәнеңә шөкер, биргәнеңә шөкер, биргәнеңә шөкер. Әйдә, әниләрегезне җыегыз. Биебез дисеңме? Гармунчы юк бит әле монда. Нигә булмасын? Самавыр тормасын нигә? Бер кичә чыгармавы. Була ул, була ул. Тукта, кызлар, монда таяк торып алалар. Әйдәгез. Гармун, гармун, әйдә, чыгабыз. кайда яши, шуның үзенең аяк астында аны сәламәтләндерү үләннәре үсә дигән менә белгечләрнең әйтеме бар. Һәм ул чынлап та шулай. Без күп вакытны каяндыр кайткан нәрсәләр белән үзебезне дәваларга тырышабыз. Ләкин бу дөреслеккә Туры килми, чөнки яшәгән җирдәге үләннәр, яшәгән җирдәге менә үзебезнең терелеклек кенә безгә сафлык, сәламәтлек китерә ала. Шуңа күрә менә без ундүртенче елдан аккалфаклылар белән татар чәйләрен җыю, аларны өйрәнү, кайсының нәрсәдән файдалы икәнен үзебезнең күчмә утырышларда өйрәнә башладык. Чөнки монда без белгечләрне чакырта идек, дару үләннәре белән эшләгән, чәй үләннәре белән эшләгән белгечләр, алар бездә бик күпләр. Ләкин алар әлегә хәтле бик ныклап сату белән дә шөгыльләнмәгәннәре бик күп аның. Ләкин авылы-авылы белән билгеле бер үләннәрдән чәй ясап эчәләр. Менә бүген шуның без менә бу Бөтенроссия чәй бәйгесенең үткәрелә башлавы ул бик матур күренеш һәм шул ук вакытта ул бик кирәкле шәйдер. Чөнки халык хәзер нәтиҗәле итеп, үзенең эшен тагы да югарырак күтәреп эшли башлаячак. Менә безнең Тәтеш районының Келәш җирлегендә майның уны дигән йола гореф-гадәт. Ул бик күптәннән килгән гореф-гадәт бу. Мәсәлән, бүгенге кызларның 31, 36 нчы елгы әниләре, әбиләре, гасыр башындагы, 19 нчы гасыр башында яшәгән әбиләре, айларның әйтеп калдыруы буенча, алар кечкенә вакытта да бу булган. Һәм аны хәзергә хәтле менә саклап киләләр. Һәм алар майның унында бөтенесе җыелып, авыл хатын-кызлары үлән җыярга чыгалар. Һәм менә без килгәчтен дә күрдек, анда күпме нәтиҗәле эш эшләнгән. Алар һәр үләннең, анда нинди генә үлән юк, һәр үләннең нәрсәгә файдалы икәнен дә беләләр. Хәтта мал-туарны үзләренә сәламәтләндерү өчен дә бу үләнне кулланалар дигәнне аңладык без. Һәм шушы нигезле эшнең йомгаклавы була икән, менә шушы бәйгеләр оештыра башлый икән, бу инде киләчәккә бик кимәлле үсеш алыр дип уйлыйм һәм шул ук вакытта ул татар чәенең билгеле бер ассортименттагы шушы аерым-аерым бер чәйләре дә, менә без әйтәбез индийский чәй, грузин чәе, теге чәй, кытай чәе, бу чәе дип. Татарның, татарның шундый чәе, татарның мондый чәе дип брендка менә торган чәйләр бик күп булыр дип уйлыйм, Алла бирса. Моның киләчәге бик якты бу бәйгенең. Һәм гомумән, менә без әгәр дә Каюм Насыйриның, менә февраль аенда безнең Каюм Насыйрибызга 200 ел җитә, Без аңа бик игътибар итәргә тиеш. Татар халкының ашау, киенү, эчү, менә нинди эчемлекләр, нинди чәйләр эчү, аның китапларында бик тәгаенләп язылган бу. Һәм менә шул нисбәттән безнең февраль аенда юбилейга да без моны көчәйтеп, әле бит безнең 15 декабрь Бөтендөнья чәй көне игълан ителгән. Менә шушы чәй көненә дә игътибар итеп, без инде бу эшне тагы да көчәйтербез дип уйлыйм. Сезнең карашка, менә сез чәйләрне инде күптән аккалфаклылар белән өйрәнәсез. Татар чәендә һәрбер төрлесендә булырга тиешле үлән ул нинди үлән? Безнең инде элек-электән үк ни һәр татар кешесе куллана торган мәтрүшкә инде ул зәңгәр мәтрүшкә. Аны салмый калмый берәү дә. Аны инде кочаклап-кочаклап кына җыеш инде. Ул безнең мунча керә торган пиннектә дә мәтрүшкә, Үзебезнең өебездә асылынып тора да мәтрүскә, исез чыгып булса да, иснәү өчен дә кулланабыз. Һәм билгеле инде, чәйгә һәрбер татар өендә ул зәңгәр мәтрүшкә бар инде ул. Һәм аннан соң менә мин әйтәсем килә халыкка, үзегезнең ихатада, аерым йорт белән торасыз икән, төп йортка кайтасыз икән, ихатада үсә торган җиде үләнне киптереп, шуннан чәй ясагыз. Аннан да сихәтлесе булмас. Бүгенге көннең конференциянең исеме, Безнең татар чәенең милли гореф-гадәтләрне саклауда мәдәниятебезнең, тарихыбызның хәле. Бу юнәлештә безнең күп кенә китаплар язылган, күп кенә китаплар языла һәм күп кенә китаплар чыгачак. Бу турыда Каюм Насыйриебыз да язган. Бу турыда Бигиев тагын үзенең трактатларын калдырган. Бүгенге көндә безнең галимебез Бушков Руслан Аркадьевич Казанское угощение дигән китабын чыгарды. Хәзер инде Большой чайный путь, Возрождение большого великого чайного пути дигән китабын әзерләп бетерә. Һәрбер әйбернең башлаганда тарихын белергә кирәк. Мәдәниятебездә тоткан ролен белергә кирәк. Шуннан чыгып, шуннан чыгып, без бүгенге эшебезне дә корырбыз. Иң беренче тәбрикләү сүзе белән башлап китербез. Безнең Бөтендөнья татар конгрессының исполком җитәкчесе, башкарма комитет җитәкчесе, Татарстанның Дәүләт Советы депутаты Шакир Данис Фанисович арабызда. Данис Фанисович, рәхим итегез. Хәерле көн, хөрмәтле безнең Бөтендөнья татар конгрессы канаты астында эшләп килүче җирле оешмалар вәкилләре, Ак калфак татар хатын-кызлары оешмасы җитәкчеләре вәкилләре, Тәтешлеләр, килгән кунаклар, гомумән, әлеге чарада катнашучылар, сезне чын күңелдән Бөтендөнья татар конгрессы Милли шурасы, Татарстан Республикасы Дәүләт Советы исеменнән сәламлим һәм инде, әлбәттә, менә бүген әлеге Тәтеш җирлегендә уздыру мөмкинчелеген биргән өчен, рөхсәтен үзенең барлык оештыручыларына күрсәтмәләр биреп, менә әлеге югары дәрәҗәдә башлап җибәрдек шушы чараны. Андый мөмкинчелек тудырган өчен Тәтеш муниципаль районы башлыгы Рәмис Хатыйповичка да зур рәхмәтләрне җиткерәсем килә һәм аның командасына барлык безнең монда җыенда катнашучылар исеменнән. Һәрбер эшнең формасы бар, җирлеге бар һәм инде, әлбәттә, аның эчтәлеге бар. Менә бу эчтәлеккә килгән вакытта, концепциясенә килгән вакытта, мин аерым шуны ассызыклыйсым килә, милләт эшендә бернинди дә вак мәсьәләләр юк һәм безгә бүгенге көндә бик затлы рәвештә, зәвыклы рәвештә үзебезнең татар брендларын күтәрү мәсьәләсен куерга кирәк. Бу эш ул бер көнлек эш кенә түгел, аны менә хәзер эшләдең дә куйдың гына түгел, бу өзлексез рәвештә, даими рәвештә алып барыла торган эш. Һәм инде аның нәтиҗәсен без бүгенге көндә инде күрәбез, безнең Бөтендөнья татар конгрессының җирле оешма җитәкчеләренә дә, Ак калфак татар хатын-кызлары оешмасы җирлекләрдә инде бу эшне гореф-гадәтләр белән, йолалар белән башлап җибәрде. Аның тирән мәгънәсе нәрсәдә? Гомумән, татар халкы дөньякүләм танылсын өчен, аның үзенә генә хас булган билгеләре була. Брендлар дигән вакытта, бүгенге көндә, менә, менә бүген биредә минем шул ук милли кием төсмерләре белән булуымның сәбәбе дә шуннан гыйбарәт. Чөнки без инде бүгенге көндә үзебезнең милли киемебезнең көндәлек тормышта куллана алырлык дәрәҗәгә китерү мәсьәләсен куябыз. Унтугызынчы гасыр ахыры, егерменче гасыр башындагы мәгърифәтчеләр кигән менә әлеге түбәтәй, ул бүгенге көндә дә завык белән, менә минем башымдагы кәләпүш дигән ул вакытта, ул бүгенге көндә дә безнең яшьләр өчен дә гомум кулланылышта була алырдай милли киеме. Безнең рәисебез тарафыннан да милли кием мәсьәләсе аерым күзлектә күрсәтелә һәм куела, аңарга аерым басым ясала һәм еш кына үзенең көндәлек тормышында да, дәүләт эшендә дә бу киемнәр кулланыла. Татар атлары токымы, ул аерым безнең Селекция белән, аерым фән белән, аның фәнни методологик үзенең нигезе бар, татар аты дигән төшенчәне кертеп җибәрдек һәм ул бүгенге көндә федераль үзәк тарафыннан, Татарстан Республикасы Авыл хуҗалыгы һәм азык-төлек министрлыгы белән Бөтендөнья татар конгрессы алып барылган эшнең нәтиҗәсе, безнең бүгенге көндә татар токымы аты бар, үзебезнеке. Татар шәлләре. Барыбыз да беләбез, безнең Бөтендөнья татар конгрессының Ак калфак татар хатын-кызлары оешмасының проекты буларак, Альбина Абсалямова җитәкчелегендәге оешма Оренбург өлкәсендә Ырынбур шәлләре, татар шәле брендын барлыкка китерде һәм аның аерым тәкъдир итү кичәселәре дә уздырылды. Татар балы, татар йорты, татар табыны һәм инде, әлбәттә, менә без бүгенге көндә татар чәенә алындык. Әйе, кемдер әйтергә мөмкин, бик вак мәсьәләгә алынган Бөтендөнья татар конгрессы, монда мәгънәсе нидә соң? Еш кына без төрле җирлекләргә барган вакытта, татарны татар утарлары белән тәкъдим ителгән вакытта, шул ук Татарстаннан читтә яшәүче милләттәшләребез тарафыннан да ул төшенчә инде кереп китте. Татар чәе белән сыйлыйбыз. Татар булганда мул табынлы, чәйсез була алмый. Ләкин монда фәнни-методологик ягы һәм нигезе турында сүз алып барыла. Бүгенге көндә коробкага бары тик менә шушы татар чәе дип язылган чәй ул татар чәе була алмый. Аның үзенең һәрбер эшнең үзенең тәртибе булган кебек үк, нигезен булдыру кирәк. Һәм менә әлеге конференция дә ул шуңарга бәйле. Быел бөтен Россия күләмендә 1000 татар авыллары эшмәкәрләре җыены вакытында Корсунда җыен булды, форум булды. Татарстан Республикасы Рәисе Рөстәм Нургалиевич Миңнеханов катнашында узды ул. Без анда татар чәйләрен, гомумән, чәйләрне җитештерүчеләрне, бу Татарстан турында гына сүз алып барылмый, безнең Ерак Көнчыгыштан Калининградка хәтле, шул ук Байкалда да, шул ук Ерак Көнчыгышта да, Алтайда да үләннәрне җитештерүчеләр бар. Ләкин төрле менә аның специфик үзенең төсмерләре белән безгә менә бу брендны булдыру мәсьәләсе куелды. Һәм ул вакытта Рөстәм Нургалиевич, бу эшкә алыныгыз, күренеп тора, ул вакытта мәтрүшкәле дә чәй эчерткәннәр иде. Менә чын үзебезнең татар чәе икәнлеген сүзләр яңгырады һәм бу эш безгә һәм Татарстан Республикасы Авыл хуҗалыгы һәм азык-төлек министрлыгына күрсәтмә итеп, йөкләмә итеп килде. Менә әлеге безнең конференциядә һәм алай гына да түгел, безгә бит хәзер мәгълүмати база булдыру кирәк. Кемнәр җитештерүчеләр, кайлардан алар? Аларны бер майданчыкка җыю мәсьәләсе куелды һәм максат итеп куелды. Без бу максатка ирешер өчен менә быел аерым менә әлеге бәйгене игълан иттек. Бәйге барышында без шуны аңладык, чынлыкта да төрле бүгенге көндә составы белән булган менә шушы чәйне җитештерүчеләр бар һәм алар татар чәе бренды астында эшләргә риза. И 50 дән артык төбәктән безнең килгән гаризалар нигезендә, әлбәттә, җиңүчеләрне билгеләү җиңелләрдән булмады, ләкин бик мәртәбәле жюри әгъзалары, монда биредә мин сезгә әйтер идем, оештыручылар дәүләт эшлекләре түгел. Монда иң беренче чиратта безнең Сәламәт яшәү рәвешен профилактика үзәге вәкилләре дә, галимнәре дә, ул безнең Татарстан Республикасының Сәламәтлек саклау министрлыгына караган Авыл хуҗалыгы азык-төлек министрлыгы тарафыннан да, Бөтендөнья татар конгрессының хезмәткәрләре дә әлеге бу эштә катнашты. Әлбәттә, бу бүгенге көндә без аерым менә селекция өчен, составын билгеләү өчен, фәнни-методологик базасын булдыру өчен менә бу эш кирәк, җирлек, аерым җирлекне алу кирәк иде. Һәм инде менә бер шалтыратуда ук Рәмис Хатыйпович бу эшнең тирән мәгънәлеген аңлады. Мин аңарга бик аерым зур рәхмәтләрне җиткерәм. Тәтеш җирлеген бүгенге көндә без менә әлеге эшнең әйдәп баручыларының берсе буларак та күрәбез. Биредә гореф-гадәт һәм йола дигән вакытта, еш кына борынгыдан килгән, ата-бабаларыбыздан калган мирастан килгән бу йолаларны без күмеп һәм күләгәдә калдырабыз. Югыйсә, Бик бөек халык вәкилләре буларак, монда беркемнән дә бернинди дә тыю юк һәм бернинди дә сез бу эш белән шөгыльләнергә тиеш түгел дигән күрсәтмә дә юк. Барысы да үзебездән тора. Һәм менә без сезгә күрсәткән, Тәтеш муниципаль районы, Келәш авыл җирлеге күрсәткән сезгә Май уны дигән гореф-гадәт, йола, ул әлеге җирлектә. Инде еллар дәвамында үз дәвамлы итеп гореф-гадәт, йола булып сакланган һәм алга таба да бара. Һәрбер менә шушы гореф-гадәт, йола ул безнең яшь буын вәкилләренә бер васыять булып калачак һәм ул дәвам итәчәк. Чөнки менә игътибар иттем, хәтта менә шушы Май уны дигән гореф-гадәттә дә инде яшь буын вәкилләре әкрен-әкрен генә шушы иҗат коллективына кереп бара. Ә бу үленмәс эшнең нәтиҗәсе була, булыр иде. Әссәламегаләйкүм вә рахмәтуллаһи вә бәрәкәтүһ. Хәзер әз генә үземнең чәй тарихы турында сөйләп китим әле. Пандемия чорында без гаиләбез белән Балтач районы Чутай авылына кайттык. Һәм шул вакытта мин чәй үләннәре турында рецептлар җыя башладым. Һәм инде без болай да чәй эчәргә ярата идек инде. Шул вакытта улым әйтә, Сез, ди, ни өчен үзегез эчәсез, ә башкаларга бу чәйләрне тәкъдим итмисез, ди. Безгә бу фикер бик ошады һәм без Тыныч авыл үләннәре бренды астында чәй коллекциясен булдыру идеясе туды. Мин бу чәйләр турында сөйләп инде челтәрләрдә, каналларда таныштыра башладым. Беренче чәйләр безнең кырлыган белән җиләк яфрагы, кырлыган белән җир җиләге дип аталса, бик мондый чәйләр күп. Иван чәй белән нәрсәдер кушылып ясалган чәйләр күп. Һәм безгә инде ниндидер үзебезнең аерып тора торган әйбер тудырырга кирәк булды. Һәм без аны берәр нәрсә өчен дип уйладык. Мәсәлән, моңсу булганда яки килешү өчен, кунакларны сыйларга яки юлдан тайпылмас өчен. Һәм бу безнең шундый концепция. 2020 нче ел ахырында безнең инде даими сатып алучылар барлыкка килде һәм без беренче кибет, рестораннар белән эшли башладык. Бу безгә көч бирде һәм мин үземнең дөрес юлда, дөрес юнәлештә баруымны аңлап, мәктәптән, эштән китәргә карар кылдым һәм үземне инде гаилә бизнесына багышладым. 21 нче елның җәендә без инде бөтен гаилә белән яңа сату сезонына әзерләндек. Ул вакытта безнең 13 төрле чәебез барлыкка килде, шулай ук ассортиментта яңа продуктлар да. Без инде үзмәшгуль булып, үзмәшгуль буларак теркәлеп, мин ярминкәләрдә, күргәзмәләрдә, агропарк, хәләл маркетларда катнаша башладым. 22 нче елда тәэмин итү үзәгендә бизнес-план яклап, бизнес ачуга субсидия алдым һәм бу алынган субсидиягә кирәкле җиһазлар алып, җитештерүчәнлекне арттырырга ярдәм итте. Җәй буе без гаилә белән бик тырышып эшләр эшлибез. Балаларым да булыша, әти-әнием, каенанам да авылга кайта. Һәм без 13 төрле, хәзер инде 14 төрле чәебез бар. 14 төрле чәй өчен без 50 дән артык үлән, җиләкләр кулланабыз. 22 нче елда Эшмәкәрлек ярдәм фонды белән мин продукциягә декларация соответствия алдым. Бу инде сату каналларын тагын да арттырырга ярдәм итте. Хәзер инде без сувенир кибетләр белән, спа үзәкләре, рестораннар белән эшлибез. Шулай ук мин төрле чараларда бик теләп катнашам. 2023 нче елда инде милли бренд буларак күп чараларда катнаштым. Район, республика, өлкә чараларында бик теләп барабыз. Следующий слайд. Кыр көнендә без республика данын яклап, биш көн буе кунакларны сыйладык 23 нче елда. Без эшү эшебез өчен чимал җыюны хәзер инде автоматлаштырабыз. Чөнки әз генә җыйган иван-чәйне эшкәртергә әле кулларыбыз җитешсә, хәзер инде безнең куллар гына эшләп бетерә алмады. Шуңа күрә ирем белән әтием миңа автоматлаштыру Иван-чәй өчен автомат шундый эшләделәр. Һәм бу инде процесс безнең кызурак башланды. Кайбер үләннәрне, мәсәлән, кабак чәе бар безнең кояшлы, кояшлы чәйдә без кабак кулланабыз. Шулай ук әбиемнең кишер чәендә без кишер кулланабыз. Аларны без үзебезнең бакчабызда үстерәбез. Шулай ук башка төрле үләннәрне дә үстерергә тырышам. Шулай итеп без бик рекордлы күләмдә чимал җыеп, эшкәртеп, Аны шулай ук әле үзебезнең авыл халкына бераз акча эшләргә дә мөмкинчелек бирәбез. Ә 2023 нче елда инде без Озонга чыктык. Ә 2024 нче елда шулай ук безнең уңышларыбыз бар. Мин Золотая сотня конкурсында җиңүче булдым һәм үзебезнең Татарстан Республикабызның Икътисад министрлыгыннан Рәхмәт хаты белән бүләкләндем. Безнең продукт уңышлы кешеләр уңышлы, аны кешеләр эзлиләр һәм бу уңыш формуласы нидә соң дип сорарсыз. Иң беренче сынап карау өчен сатып алу. Кеше кеше инде үзе продуктта тоткарланырга тиеш. Иң беренче ул сезнең үләнне күрергә тиеш, әйеме, этикеткага игътибар итергә тиеш. Һәм икенчесе ул яңадан сатып алырга. Бу инде сыйфаты. Чәйнең сыйфаты, әлбәттә. Ул ошаса, чәегез ошаса, кире кайтачак сатып алучы. Һәм без моны тәэмин иттек дип беләм. Без, әйе, безнең чәйләр тормышның төрле очраклары өчен. Мәсәлән, чәчәкле татар чәе кунакларны сыйлау өчен, шүрәле чәе сәламәтлек өчен, бакча чәе, әгәр дачагыз булмаса, кояшлы чәй җылыну өчен, мишәр чәе килешү кирәк булса, әбиемнең кишер чәе хәтерләү өчен дип атала. Без үзебезнең, без үзебезне чын татар чәе ясаучылар дип атый алабыз, чөнки безнең чәйдә һәр үлән Татарстанда үсә һәм без аны татар авылында җитештерәбез һәм ул өстәл артына татарларны да һәм башка милләт вәкилләрен дә җыя. Чәйле өстәл ул, гаилә бизәге. Бакчаларда арпалыклар, Бакырчының күлләре, Бакырчы авылы ямьле, Белмәгәнмен элгәре. Күрмәгән күрмәгән, Яшиләр Бакырчыда. Хезмәт сөйгән Бакырчыда, Бакырчыда җырчылар. Менә күрдегез инде, Бакырчы җирлегендә сез. Без, авыл халкы, безнең эшебез кырда. Без кырда, күрәсез, менә иписез бер президент та, беребез дә яши алмыйбыз. Без иген игәбез, ипи пешерәбез, бөтен эш безнең авыл хуҗалыгында. Менә шуңа күрә минем 50 яшь юбилеема Рамис Хатыпович Мәскәү академиясендә Римма дигән яровой пшеница меню барлыкка килде. Менә шушы Римма яровой пшеницадан пешергән икмәкне авыз итегез. Үз исемем белән. Үз исемемне дә. И безнең үзебезнең хуҗалыкта пешкән ипи. Чишмәдән кайтканда, бер тамчы суны да чайпалдырмаска тырыш, югыйсә бәхетеңне югалтырсың. Ярар, рәхмәт, Рания апа. Су юллары үзен күрсәтә. Котлы булсын туегыз, тәмле булсын суыгыз. Челпәеп аккан чишмәдәй озын булсын гомер юлыгыз. Бәхетле булыгыз. Шәйхеклы, уңган, исән-сау балалар үстерегез. Чишмә юлына рәхим итегез, балалар. Чишмә, чишмә, тәңкәне тот, чир-сырхауларны йот. Матур җиңги, син бит өч тапкыр чайкап чиләкне түкмәдең. Эй, шулай шул. Әйдә мин сиңа булышам. Әйдәгез, кайтыйк. Әйдәгез. Кызым, килен өйләнгә берәү салам. Гаиләгез бәхетле, нык булсын. Озын гомерле булсын. Бакан чишмәгә суга дип килгән идем шул. Тиз генә әйләнеп өйгә кайтырмын дигән идем. Тиз генә әйләнеп өйгә кайтырмын дигән идем. Бер максатсыз гел заяга узмасын гомер. Исәнмесез, яшибез без, Аллага шөкер. Исәнмесез, яшибез без, Аллага шөкер. Бүгенге көндә Татарстан Республикасының Тәтеш районында Сәламәт милләт фәнни-гамәли конференциясе кысаларында уза торган беренче Бөтенроссия татар чәе бәйгесенә йомгак ясаячакбыз, дуслар. Бакырчы авыл халкы игътибарына, Себерләрдән килделәр сезгә, Австралияләрдән хәтле монда биредә. Менә әлеге безнең Төмән егетләре татар җанлы, милли җанлы, әлеге безнең менә бүләккә игътибар итегез. Шулай ук безнең Ырынбур шәле Татар шәле ул, ул үзебезнеке, ул анда җитештерелә. Безнең татар ханым, Ак калфак ханым оешмасы җитәкчесе Альбина Абсалямова ширкәте тарафыннан менә эшләнелә бу, кул эшләнмәсе. Безнең әбиләр, апалар белә чын шәлнең нәрсә икәнлеген. Менә әлеге татар шәлен һәм менә бу егетебезгә үзебезнең Татар бүреген, ул да безнеке. Менә хәтта минем милли киемнән оялырга кирәкми. Хәзер ул затлы, ул зәвыклы. Катнашучы дипломы, бүләкләр, Оренбур шәле һәм бүрек. Һәм безнең алкышлар, дуслар. Бәйгедә төпле аяктан басып, беренче җиңүләрне яулаган безнең катнашучыларыбыз. Победа для вас ожиданная или как? Нет, совершенно неожиданно. И э, мы даже когда начинали все свое производство у себя еще на кухне, это был далекий 2018 год, э, я даже не думал о том, что мы вырастем во что-то такое, э, что начнет нравиться не только вот в пределах нашего города Тюмени, да, но и за пределами. И сейчас то, что нас признали даже в Татарстане, нас заметили, нас пригласили на это мероприятие. И более того, мы нас выбрали из, в этом конкурсе среди победителей. Это было прям очень неожиданно и прекрасно. Нам очень нравится это. А, что вы сегодня вообще делаете? Какие чаи? А, сегодня у нас есть линейка травяных чаев, ягодных чаев и отдельная линейка у меня оздоровительных сборов. Я по образованию фитотерапевт, травмами вообще занимаюсь профессионально уже более 6 лет. А, производство у нас с полного цикла, начиная со сбора трав, переработки трав и вот э, того, что покупатель видит да, уже на прилавке магазина. Вот, процесс довольно-таки трудоемкий, долгий, э, но мы его делаем. А, вот, поэтому используем только натуральные травы, без каких-либо примесей, без химии, без ароматизаторов. То есть стараемся именно предложить людям хороший, качественный травяной чай. Угу. Скажите, пожалуйста, вот э, все-таки это же конкурс татарского чая. А вы, когда вот начали делать, имели в виду, что что-то это татарское должно быть? Э, вы знаете, если честно, когда начинал только чай делать, э, я даже не думал, это вот 6 лет назад, да, я даже не думал, что делать что-то близкое вот татарам, либо вот башкирам, да, я сам с Башкирии, я вырос в Башкирии, но, видимо, природа взяла свое, и я незаметным образом в любом случае начал э, делать чай с оттенком именно вот чего-то вот башкирского, вот ближе к татарскому, вот в таком формате. Поэтому оно как-то само все это получается. Угу. В дальнейшем свои чаи как будете называть? Сейчас а, будем э, уже смело прям называться, то, что мы победители всероссийского конкурса «Татар Чае», который проводит э, правительство Республики Татарстан, и мы прям будем с гордостью носить это название. Возможно, даже на своих упаковках это обязательно тоже укажем. А не хотите вот именно чисто татарский чай сделать? Будет, будет. У нас уже поступают предложения от э, магазинов э, в Татарстане, в Казани конкретно, и э, есть просьба именно создать э, такой чай э, именно вот с татарским колоритом, в том числе и чтобы упаковка соответствовала этому, название этому, поэтому в ближайшее время я думаю, что э, жители Татарстана, Казани обязательно такой чай увидят э, в нашем исполнении. Әлбәттә, шулай. Җиңүче дипломы, бүрек һәм дә инде бүләкләр тапшырыла. Сокланабыз сезнең тырышлыгыгызга, уңганлыгыгызга, матурлыгыгызга. Иң-иң дип әйтердәй күпме эшегез бар. Иң зур уңыш җыйган район, беренче. Идел буендагы иң матур шәһәрләрнең берсе, икенче. Иң тәмле балык сездә, иң уңган, булган иҗат коллективлары да сездә дигән фикер туа. Һәрвакыт шулай булсын һәм һәрбер районның үз йөзе булырдай чара билгеләргә дигән фикер бар Бөтендөнья татар конгрессында. Без уйлыйбыз, менә сезнең Тәтеш җирлегендә дә шундый зур бәйрәм, бөтен республикабыз җыела торган зур бәйрәмне, татар милли бәйрәмен оештырырга сез әзер район. Һәрбер уйлаган эшләрегез уң булсын иде. Рәхмәт. Котлыйбыз! Алкышларны кызганмыйбыз, дуслар! Бүләкләр. Җиңүче бүреге, диплом, истәлеккә фото. Менә субханалла, диплом, шәл һәм дә инде бүләкләр һәм безнең алкышлар. Күмәк фотога төшәбез. Һәм без дә инде сезгә җиңүегез белән яңа үрләр яулап, матур иттереп яңа бәйгеләрдә катнашып, матур бүләкләр алырга теләп калабыз. Көчле алкышлар, чөнки тәтешлеләр чыга. Ә, бу данлыклы Васил бит бу. Васил Вазих улы һәм Мәрзия Хәйдәр кызы Юнусовлар ялт иткән чишмәләр тотарлар, карыйлар. Ялт татарның бөек улы белән кызы сез. Чын күңелдән менә әлеге чәй дигән вакытта менә моны сервисны чын күңелдән кабул итеп алыгыз диплом белән бергә. Алкышлар, дуслар!